Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. Шолда глобус тоқталышында жер асты кешуінде капиталь ремонт түгәлләнеп килә, яңарту кайчан тулысынча тәмамланачак. Шәештеләр һәм концерт программа карадылар. Чаллы мэры сугыш ветераннары өчен госпитальдә дәваланучы өлкән яшьтәге пациентлар янына барды. Очрашу урыны үзгәрешсез, шатлык яшьләр үзәгендә хәрбиләрнең Чаллы мэры белән чираттагы очрашуы узды. Кіру юлы инде ачык. Чаллыда глобус тукталышында жер асты кешүендә капиталь ремонт төгәлләнеп килә. Эшчеләр инде светофорны сүтеп, жер өстендәге җәүлеләр үтүен яптылар. Яңарту кайчан тулысынча тәмамланачак? Бу турыда безнең алдагы материалда. Мария Тенебаева һәр көнне бу жер асты кишүе аша үтә һәм ул капиталь ремонт башланганчы аның нинди хәлдә булуын хәтерли. Барлык диварларда буялган, түшәмнәр һәм баскычлар җимерелгән, төшү һәм баскычлардан күтәрелүе авыр иде дип искә ала Чаллы кызы. Сейчас стало намного лучше, чем до этого было. Все аккуратненько. Будем надеяться, что никто не замарает эти стены. И еще бы хотелось, чтобы вернули цветочные нам киоски сюда, потому что когда вот здесь были киоски, было очень прекрасно. Когда и на работу идешь, и с работы идешь, и веселые лица, и цветы здесь. Әмнә кайбер чаллыларга киосклар комачаулаган була. Алар әйтүенчә, капиталь ремонттан соң жер асты юлы бик уңайлы һәм матур булып калган. Было куча киосков, и заходишь как бомжатника. Сейчас приличный вид, современный. Будем стремиться к современному городу. Все текло, все ступеньки были разбиты, потолки были разбиты. Вандализм у вас тут развит. Все рисуют, все потолки, все стены обрисованы. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, жер асты кишүе инде ачык, төзүчеләр финиш сызыгына чыккан. В подземном переходе на остановке «Глобус» сотрудники МУПАД выполнили гидроизоляционные работы. Штукатурка и покраска стен, потолков, колонн. Установлены новые решетки на ливневые колодцы. Отметим, что ливневую канализацию дополнительно прочистили. Установлены навесы на входы. Полностью заменена электрика, появилось новое освещение. Шулай ук шәһәр администрациясендә билгеләп үтүләренчә, якын арада видеокамерлар урнаштыру планлаштырыла. Ремонт эшләре октябрь уртасында тәмамланыр дип көтелә. Лилия Гатина, Озилия Шаймөхәммәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы мэры сугыш ветераннары өчен госпитальдә дәваланучы өлкән яшьтәге пациентлар янына барды. Чара өлкән буын декадасы кысаларында булды. Алар өчен чәй ичү өстәле концерт программасы оештырылды. Бик күп җылы сүзләр яңгырады. Госпитальдә 80 яшьтән өлкәнрәкләр булган пациентлар дәвалана. Алар арасында тыл хезмәтчәннәре, блокадалы Ленинград халкы, сугыш еллары балалары да бар. Мен сугыш елгы баласы, әти сугышка киткәндә бер айлык булып калганбыз. Без икезәкләр. Менә үстек дип инде. Карастырнан, бозастырнан ишрәкләрен вактарып, ашап, шулай иттереп яшәдек. Менә хәзер таякка калдык 9-нчы дистән ваклагач. Менә шушы традицияларыбызны, картларны хөрмәтләп традициясын бер кашан да бетермәгез. Әзгенә сүздән дәген рәхәт була. Әзгенә сүздән дә бик шитен була. Шуңа күрә бу картлар белән очрашуыбызны бер вакытта да бетермәгез. Без монда киләбез курортка. Телевизор бар, холодильник бар, җиде мәртәбә ашаталар. Жабыгым дип килгәнем коямда жабыгы. Мин әйтәм ашамыйм дип, юк, кертеп врач кредитләргә ай күрмим әле үзем врачымны. Елмаеп кредә, чили, елмаеп чыгып китә. Шуларның бер елмаюлары безне йөрәкләргә майсалар. Сугыш ветераннары өчен госпиталь пациентларын котларга Чаллы мэры Наил Мәхдиев килде. Ул аларга хезмәтләре өчен рәхмәт әйтте. Үз әнисе турында да сөйләде. Глядя на вас, ваши добрые, светлые глаза, я, безусловно, вспоминаю свою маму. Она жива-здорова, она достаточно молодая, ей всего 89 лет. Каждое утро в 7 часов она дает мне установку на жизнь, проводит со мной планерку, говорит, как нужно жить и работать. Катлау сүзләре сугыш ветераннары өчен госпитальнең баш табибыннан да яңгырады. Мы с вас берем пример. Весь коллектив госпиталя хочет, чтобы вы всегда были здоровы, чтобы у вас было всегда прекрасное настроение. Бәйрәм ахырында госпитальнең барлык пациентларына җылы плитлар тапшырылды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Очрашу урыны үзгәрешсез шатлык яшьләр үзәгендә хәрбиләрнең Шаулы мэры Наил Мәгъдиев белән чираттагы очрашуы узды. Кайбер сугышчылар туган шәһәрләренә кыска вакытлы ялга икенче тапкыр кайталар. Чара башланганчы алар белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. КАМАЗ икенче тапкыр кыска вакытлы ялга кайткан ул махсус хәрби операция зонасында инде 1 ел. Аның сүзләренчә, аның талисманы бар бу алтын чылбыр һәм тәре. Алар аның белән 37 ел дәвамында бергә, ул аларны 2 яшеннән алып тагып йөри. Когда крестили меня, все вот с этим, как бы с этой цепочкой по жизни иду, и вроде как везет на данный момент. Бог охраняет, оберегает. Хәрбиләр бер-берләренә линияләрдә ярдәм күрсәтүләрен, шулай ук тылда да ярдәм итүләрен белдерәләр. Россия оборона министрлыгы да барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин итә. От любой пожилой бабушки, касающейся Республики Татарстана, Раисы Татарстана, все поддерживают. Вот. Мэр сам лично приезжал в марте, я помню, это было награждение. Мэр сам присутствовал, очень много продуктов было. Шаулы мэры хәрбиләрнең гаиләләренә нинди ярдәм күрсәтелүе турында сөйләде. Сугышчыларга ватанны саклаган өчен рәхмәт белдерде. Хочу сказать, что вы настоящие герои, мужики. Вам огромное человеческое спасибо за то, что проявляете личное мужество и отвагу. Һәлак булган хәрбиләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләр саны арта. Яршаллыда искәрмә түгел сайла полу пунктына гаризалар көн сайын килә. Күпчелек очракта карарны җитлеккән иратлар кабул итә, шулай ук запаста торучылар да дип уртаклаштылар Шаулы хәрби комиссариатында. Быел 30дан артык хәрби хезмәткә чакырылучы призывны контракт хезмәтенә алыштырган. Шәһәрдә махсус хәрби операция зонасына барлыгы 500-гә якын кеше киткән. Исегезгә төшерәбез, контрактны психик тайпылышлардан интекмәгән һәм наркотик мәддәләр куллануы ачыкланмаган 18 яшьтән 65 яшькә кадәрге гражданнар төзи ала. Поэтому обращаюсь и к тем, кто раздумывает, хорошие условия, хорошая льготная база, хорошая заработная плата. Поэтому, у кого есть информация, если необходимо получить, приходите в любое время, готовы проконсультировать. Камчатка деликатеслары Шаулы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Ирак көнчыгыш балыкларынан ясалган ризыклар һәм улдыкны Габдулла Тукай Ярбый 31 адресы буенча энергетик мәдәният йорты мәйданы янында күргәзмә сатуда алырга мөмкин. Камчатка деликатеслары мобиль ярминкәсе яныннан булай гына узып китү мөмкин түгел. Кайнар һәм салкын ысул белән ысланган яки астызлы балыкның исе продукцияны матур итеп тәкъдим итү булар барысы да даими клиентларны һәм очраклы үтеп баручыларны җәлеп итә. Я очень люблю омега-6, омега-2, вот и все. И больше мне ничего не надо. Мясо я не очень люблю. Я люблю рыбу. Люблю очень рыбу. Люблю хорошую рыбу. Я сегодня взял белорыбицу. Считаю, что эта продукция очень полезна для нашего возраста. И благодарю, что вы привезли такую продукцию для нас. Первый раз, девушка, первый раз вот решила попробовать. А то все реклама. Думаю, дайте-ка попробую. Вот и правда вкусно. Я увидела по телевизору объявление. И вот выбрала белорыбицу. Ирак көнчыгыш диңгез продуктлары, витаминнар һәм минералларны, май кислоталарын, кеше күзәнәкләре өчен төзелеш материалларын үзенә туплаган. Шуңа күрә шаулылар даими рәвештә балыкны үз рационнарына кертә. Кызыл улдыкка да ихтыяҗ зур. Чевычу взял, икру взял. Сегодня день учителя. У меня дети учителя. Вот хочу поздравить. Только ради этого. Свежие, хорошие. На бутерброды это просто красота. Вкусно. Вкусно, как не вкусно. Киң ассортимент һәм продукцияның сыйфаты теләсә кемнең заугына туры килерлек. Ирак көнчыгыш балыкларын Шаулыда Габдулла Тукай Ярбый 31 адресы буенча энергетик мәдәният йорты мәйданында сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Это свершилось. Камчатские деликатесы в Набережных Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. Наша гарантия, наше качество. С 30 сентября по 8 октября. Площадь УДК «Энергетик». В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ.